Дипломатияга барырга телим, ләкин белмим әле ничек була. Гүзәл Казанның 89-нчы мәктәбендә укыган, рус теле белән тарихтан бердәм дәүләт имтиханын иң югары балларга тапшырган. Кемгә ничек, аның өчен үз изоляция файдага гына булган. Самоизоляция режима кергәч, интернет аша курслар таптым. Һәм интернет мәктәптә әзерләндем. Гүзәлнең әнисе Рушания ханым шатлыктан, горурлыктан һәм аналарча борчылудан күз яшьләрен яшерә алмый. Баланы читкә җибәрү шатлык та, көенеч тә дип юкка гына әйтмиләр шул. Төпчек баланы бигрәк тә. Высшее образование бирәсе килде. Алдан ук әйтеп килдек, что образованиесыз авыррак тормышта яшәргә. Шуңа алар тырыштылар, күрделәр, безнең тырышлыкны да күреп яшәделәр. Аларны яхшы иттереп үстерергә тырышканны тоже күрәләр. Здравствуй, хорошая моя, здравствуй. Казан кызы Алиса Кушаева югары уку йортында яңа уку елы башланганчы Газиз лицейна сыйныф җитәкчесе янына хәер фатиха алырга килгән. Очень была рада, очень, потому что результат... Алиса һәм аның сеңлесе 100 баллга имтихан тапшыргач бик шатландым. Алар башта күтәрмичә әзерләнделәр. Алиса математикадан да, информатикадан да бердәм дәүләт имтиханын 100 баллга тапшырган. Хәзер инде хыялындагыча Казан федераль университетына укырга керә. Я вообще не ожидала, что Мондый ук зур уңыш буласына ышанып җитмәгән идем. Әлбәттә, ныклап әзерләнергә туры килде. Гомумән быел Татарстанда 239 укучы бердәм дәүләт имтиханында 100 балл җыйган. Бу узган елгы сынау нәтиҗәләре белән чагыштырганда 40 баллга күбрәк. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.